Ассаламу алейкум, дорогие зрители! Вы смотрите новости на канале Казахстан Уйгурлары. С вами ведущие новостей Машурова Дильназ и Адиля Масимджан. Ассаламу алейкум, hürmetli Казахстан Уйгурлары каналының көрерменлері. Сілерінің алдыңлада еңліқлар бөлімінің жүргізгішілері Адиля Масимджан вә Машурова Дильназ. Huzurunlada heptilik еңліқлар. 23 ноябрь күні Алмута шәһәрлек Қазақстандагы җәмгыятьлек, разименлек ва халыклар берлегенең мустәкәмләштәге аксакаллар белән анлар киңәшләренең роли мавзусында дүгеләк үстәл булып үтте. В Алматы прошло заседание Совета аксакалов при Республиканском этнокультурном центре Уйгуров Казахстана. 2 декабрь күні Талғыр нахиясының баш жигит 5 октябрь Курбаниязовның оештырышы белән Уйгур авазы гестінің рәхбәрләре Иршат Әсмәтов, Бәхтшат Супиев һәм Муштәри топлаш штабының рәисе Карлин Махпиров белән учрышыш булып үтте. 60-летний юбилей Гульнара Аутовой отметили творческим вечером на малой родине поэтессы. 18 ноябрь күні Алатав нахиясының Шапағат мәхәлсідә нахиялік мәдәниет мәркезінің рәисе Юсупов Турханчан рәхбәрлегидә жығын болып өтті. 20 ноября в микрорайоне Доссык состоялся республиканский молодежный мәшрәп. Якында Абылхан Қасиев намындагы дәүләт миразгахыда Казахстан рәссамлар иттифакының Улагаты урпак намлык җумһуриятлек хисават күргәзмәсе ичилде. В Республиканском доме дружбы прошел форум «Фон про спорт», организованный Республиканским этнокультурным центром Уйгура Казахстана под эгидой Ассамблеи народа Казахстана. 16 ноябрь күні Алмута шәһәрдәге Дослык өйедә Нурмухаммед Симатовка багышланган спортның истикбаллык юнәлешләре ва тараккияты мавзусында дүгеләк үстәл булып үтте. ноябрь күні Алмута шәһәрлек Дослык өйедә Қазақстандагы җәмгыятьлек, разименлек ва халыклар берлегенең мустәкәмләштәге аксакаллар белән анлар киңәшләренең роли мавзусында дүгеләк үстәл булып үтте. Уни Алмута шәһәре Бостандык нахиялек Уйгур этно-мәдәният мәркәзе тәшкилләде. Мәзкур мәркәз рәисе Туран дөньясы Төрки халыклар мәдәнияте фондының мөдире Карлин Махпиров риясәтчелек кылган. Бу чара тәдбире Алмута шәһәрлек Уйгур этно-мәдәният мәркәзенең рәисе Казахстан Халкы Ассамблеясының әзасы Хосманжан Обулов, Җумһурият Уйгур этно-мәдәният мәркәзенең Алмута шәһәрлек шөбесенең рәисе, Казахстан Халкы Ассамблеясының әзасы, медицина фәннәренең намзаты Әбәйдулла Джапаров, Алмута шәһәрлек Җигит Пеши Типакы җәмгыять берләшмәсе рәисенең орынбасары Роберт Өмәрбакиев тәбрик сөз алды. Казахстан Халкы Ассамблеясының Алмута шәһәрлек анлар киңәшенең рәисе Махинур Исраилова ва Җумһуриятлек Уйгур этно-мәдәният мәркәзе Енедәге аксакаллар киңәшенең рәисе Ярмөхәммәд Кибиров докладларны кылды. Ищете идеальный подарок для близкого человека? Книга – это всегда отличный выбор. Книга – это не просто подарок, это возможность подарить целый мир. Мир фантазий, приключений и новых знаний. Каждый раз, когда мы открываем книгу, мы открываем двери в неизданное. От романтических историй до увлекательных биографий у нас есть книги для всех возрастов и вкусов. Неважно, что вы ищете, у нас найдется идеальная книга для каждого. С книгой вы всегда в тренде. Подарите близким возможность узнать что-то новое, развить свои увлечения или просто насладиться красивой историей. Каждый подарок – это возможность разделить радость и вдохновение. Не упустите возможность сделать подарок, который запомнится надолго. Переходите на наш аккаунт и выбирайте книги, которые подарят радость вашим близким. В Алматы прошло заседание Совета аксакалов при Республиканском этнокультурном центре Уйгуров Казахстана. Участники обсудили итоги работы за 2024 год и наметили планы на 2025 год, который станет годом 30-летия Ассамблеи народа Казахстана. Совет аксакалов традиционно играет важную роль в воспитании молодежи, укреплении семейных ценностей и уважении к старшим. Модератором выступил председатель Совета аксакалов Ярмөхәммәд Кибиров. В заседании приняли участие председатель Республиканского этнокультурного центра Уйгуров Казахстана Толкунтай Абдухалил, член Национального Курултая Шаймардан Нурумов и председатель Алматинского филиала Республиканского этнокультурного центра Уйгуров Казахстана Абайдулла Жапаров. Обсуждались инициативы президента Касым-Жомарта Токаева, представленные на сессии Ассамблеи народа Казахстана и заседания Национального Курултая, касающиеся укрепления единства и патриотического воспитания.
dekabr kuni Talg'ir nahiyasining bosh yigit beshi Oktyabr Qurbaniyazovning tashabbusi ham uyushtirish bilan Cumhuriyetlik, Jamiyatlik siyosiy Uyg'ur ovozi gazetining bosh muharriri Ershad Asmatov va uning o'rinbosari Baxtshad Sopiyev ham Uyg'ur ovozi gazetiga mushtari to'plash shtabining raisi, Turan dunyosi jamiyatlik fondining raisi Karlin Mahbirov bilan uchrashish bo'lib o'tdi. Uningga nahiyada faoliyat elib berayotgan yigit boshlar, xonim qizlar va umuman jamiyatlik ishlarning aktivistlari qatnashdi. Uchrashish davomida mushtari to'plash mavsumida faoliyatchanlik ko'rsatgan jonkuyarlarimiz do'stlik medali va faxriy yorliqlar bilan taqdirlandi. 60-летний юбилей Гульнары Аутовой отметили творческим вечером на малой родине поэтессы. Известная игурская поэтесса, кандидат филологических наук и ученый-филолог Гульнара Аутова празднует свой 60-летний юбилей. За годы своей работы в Институте игороведения она внесла неоценимый вклад в развитие литературы и науки, завоевав признание не только среди коллег, но и широкой общественности. В честь юбилея в ее родном поселке Долате состоится творческий вечер, собравший близких, друзей и их поклонников в ее творчество. В рамках мероприятия звучали ее стихи, рассказывались истории жизни, подчеркивающие талант и преданность Гульнары Аутовой своему делу. Творчество и научные труды юбиляра служат важной частью культурного наследия игурского народа, вдохновляя молодое поколение на изучение родного языка и литературы. 18 noyabr kuni Alatağ nahiyasining Shafaqat mahallasida Madaniyat markazining raisi Turg'anjon Yusupov rahbarligida yig'in o'tdi. Bu yig'inga nahiya bo'yicha 50 odam qatnashdi va shundaqla Almuta shahri Uyg'ur etnomadaniyat markazining raisi Obulov Osmonjon bo'ldi. Bu yig'inda qarashtirilgan savollarning birinchisi u nahiya bo'yicha gazet va jurnallarga yozilish. Shundaqla shaharlik Uyg'ur etnomadaniyat markazining 35 yilligiga atab medal va gramotlarni aktivistlarga topshirdi. 20 ноября в микрорайоне Достык состоялся республиканский молодежный мешреп. На мероприятии, прошедшее в традиционном формате с соблюдением всех обычаев, собрались более 200 участников. Мешреп был посвящен памяти уважаемого деятеля, посвятившего свою жизнь образованию и издательскому делу Зирипу Тухтахуноглы Молотову. Yaqında Abulxan Qasiyev nomidagi davlat mirazgohida Qozog'iston Rassamlar ittifoqining Ulag'ati urpaq nomli Cumhuriyetlik Hisobat ko'rgazmasi ochildi. Bu ko'rgazma Abulxan Qasiyevning 120 yilligiga va Uti Ajiyev bilan Nag'imbek Nurmuhamedovning 100 yilligiga, Gulfayruz Ismoilovaning 95 yilligiga bag'ishlandi. Ko'rgazmaga 150 ga yaqin Qozog'iston rassamlarining 200 dan ortiq mo'y qalam, grafik ve heykeltarashlıqdan ishlangan ijodiy emgeklari qo'yildi. Bizning Qozog'iston Uyg'ur rassamlarimi chetda qolmadi. Bu ko'rgazmaga Hashimjon Qurbanov mo'y qalam va qo'l hunarvanchilik san'ati, Hakimjon Guliyev mo'y qalam, Hasanov o'rkash grafika, Rustam Shamaqunov heykeltarashliq san'at turlariga vakolatlik o'z emgeklari bilan qatnashdi. В Республиканском доме дружбы прошел форум «Фонд про спорт», организованный Республиканским этнокультурным центром фигуров Казахстана под эгидой Ассамблеи народа Казахстана. Мероприятие объединило олимпийских призеров, чемпионов, тренеров и меценатов. Среди участников были Назым Кызайбай, Нариман Курбанов, Василий Жиров и другие выдающиеся спортсмены. В ходе встречи обсуждались вопросы патриотического воспитания молодежи, поднятые ранее президентом Касым-Жомарт Токаевым. Председатель центра Долкунтай Абдулхалил, член национального Курултая Шаймардан Нурумов и другие спикеры подчеркнули роль спорта в развитии общества. Модератор форума, заслуженный тренер Казахстана Имит Тухтасон, акцентировал внимание на перспективах молодых спортсменов. Завершилось мероприятие чествованием олимпийцев и тренеров, которым вручили награды и призы за вклад в развитие спорта. Asimjon Zulfiqarning mazkur 10 tom kitobida hayotimizda yuz berayotgan salbiy ko'rinishlarni hazil va chaqchaq orqali yozib, o'qirmanlarga o'y soldim. Satira va miniatyurlarda turmush ko'rinishlari yorqin mehrlik bilan tasvirlanib yozilgan. Ma'sumjon Zulfiqarning asarlari o'qish o'ng'ay va ko'ngilga yormanni paydo qildi. Yozuvchi Ma'sumjon Zulfiqarning talonma asarlarining navbatdagi tomida
Уныга Улжа шәһәрендә Илия гезите язылган дәсләпки бахар шигыреннән башлап та өмернең ахыргыча калбигә мәнсүб булган шигырьләр, газәлләр, рубаилар, туйгылар дәстәләре урын алды. Әхмәтҗан Касыми Лутфулла Муталиб хакында язылган пьесларда халкымызның җанкүйәр әзмәтләре хакында тәмсилий язылган. Тарихимызда йөз бергән вакыйгалар белән алиҗаныплык әзмәтләремезнең бибаһа мифләре турысында язып төшне унтмаган. Топламлары еник вә роман телендә язылган. Һәрбер хикая укырманнар калбигә кыенчылыксыз юл тапты. Муаллифның теле бай, укышка роман булганлыктан укырманнар ул топламларны тәкъдисlik белән көтеп, чоңгыр кызыкыш белән укыйды. Әдәбиятымызның тараҡҡияты белән рivojlanышыга чоң әсәр ҡушылыуы сүзсез. Топламнан китапханалар күңелдән чыгышыга ишенчimiz камил. 16 ноябрь көне Алмута шәһәрендәге Достлык өйдә Россияның баш марафонының көмүч медале сахиби Нурмухаммед Симатовка бегышланган спортның истиқбаллык юнәлешидәге ва тараҡҡияты мавзусында дүгеләк үстәл булып үтте. Мәзкур чараны Бостандык Уйғур әтә мәдәният мәркәзенең рәисе Карлин Махпиров оештырды. Чара тәдбиргә спортчылар, җәмгыять әрбаблары, аксакаллар ва яшьләр җыгылды. Карлин Махпиров учрашышны ичеп, уның мәксәде тоғырлык сөзелде. Андан Гимнастика Федерациясы президентының мәслихатчысы Махмуд Искандаров ва Җумһурият Уйғур әтнә мәдәният мәркәзенең рәисенең орынбасары Исаак Лукманов сөзгә чыкты. Нурмухаммед Симатовның хаят еши ва спорттагы утуклары самбодан спорт устысы Алиям Каримова тоныштырды. Музакада тонылған спортчылар ва жигит башлар җөмледән бокстан дөнья чемпионы Аленор Турганова, парапауэрлифтинг буенча милли команда әгъзасы Рәхмәтҗан Хамаев ва башкалар катнашты. Чара ахырда Аленор Турганова белән Алиям Каримова илгар медале белән мукафатланды. Һәм шуныңдәк бер кадәр активистларга рәхмәт намәләр тапшырылды. Нурмухаммед Симатов чараны оештыргычыларга миннәтдарлыгын изһар кылды. На этом наша программа подходит к завершению. До встречи и до следующей недели. Шуның белән безнең һәптәлек программамыз ахырлашты. Киләр һәптә 100 күрешкәчә һәммәмез аман булайлы.